Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız qaydağını yaşasa da gırıf adetlerimizni saklap kalıda zor işler başkara. Alar bilen biz sizni de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta. Onun cesedi tuğan tufrağına tapşırıldı. Оренбург ülkesinden haberçilerimiz reportajı. Bugün bizning muzey eksponatlar bilan boyitıldı. Şot bizning batırыбыз öz жерine qaytып düştü. Түбән Новгородта чыгучы Туган як газетасының тарихы һәм бүгенгесе. Тираж ябыз безнең хәтта Мәскәү Җәмгыять мәчете алдыра безне, Мәскәүдәге тарихи мәчетте алдыра, Мәскәүдә кафелар, татар кафелары алдыра безне. Магнитогорскидан кул стасы уйлап табучы Минсагир Сафин. А я сделал резак, он перестал это капризничать. Резак я же немецкий переделал на свой. Чишмә районында Каз өмәсе. Ғұрып-ғадәтләрне үтәп, саклап, хәтта шушы җирлек үзенең Каз өмәсенең эмблемасында булдырган. Büyük Vatan сугышы солдатын соңгы юлга азаттылар. Сакмар районында Кызыл армия сугышчысының җәсәтләрен җиргә тапшырдылар. Ул Сталинград өчен сугыш кырында һәлак була. Түбән Шибенле авылында туган, дала утларына сугышка киткән, Сталинград җирлегендә гомере өзелгән Әбдри Гаффаров туган ягына кайта. Һәлак булган солдатка өенә кайтырга ярдәм итүчеләр хакында Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. 80 елдан соң солдат үз җирендә. Аллаху акбар. Сталинград өчен көрәштә һәлак булган Кызыл армия сугышчысы Әбдри Гаффаровның җәсәтләрен җиргә тапшырырга тирә-юн авыллардан җыелдылар. Солдат турында аз билгеле. 1941 елдан ук фронтка китә. Әбдри Мәскәүдәге десантчылар бүлекчәсендә укый. Соңрак 42 елның августында аны 35-нче укчы дивизия составында Сталинградка күчерәләр. Шул вакытта 18 яшьлек Әбдри Хәсән улы Гафаров вафат була. 80 ел дәвамында аны хәбәрсез югалган дип санаганнар. 23 августа, 28 августа 42 года. Это были очень ожесточенные бои, когда немцы всеми силами прорывались к Сталинграду, к Волге, естественно. То есть вот 5 дней боев, практически вся дивизия полегла, но они остановили фашистов. Счастливый человек, который смог вернуться спустя 80 лет на свою родину. Да. Сегодня для него закончилась война. Күп кенә сугышчылар солдат медальоннарын тутыруны начар сынамыш дип санаганнар. Тик Әбдри андыйлардан булмаган. Ул үз медальонын пөхтә итеп тутыра. Әнисенең фамилиясын һәм төгәл адресын күрсәтә. Бу Волгоград эзләүчеләренә медальонны укырга һәм туганнарын эзләүне игълан итәргә мөмкинлек бирде. Түбән Шибенле авылында яшәүче Ринат Абдуллин интернетта бу белдерүне очраклы хәл дип тапкан. Ул район башлыгына шалтырата һәм солдатның өенә кайту буенча эшләр башлана. Я думаю, что этот человек очень сильно хотел вернуться домой, к матери, к сестрам. Жизнь вот так вот распорядилась, что его мечта сбылась. Оренбург табарлары туган ягына җәсәтләрен алып кайтты. На нас вышли Волгоградский поисковый отряд офицеры с просьбой оказать содействие при доставке останков погибшего бойца на родину. Мы откликнулись. Шуннан да озак вакытлар Әбдрине ике апасы һәм әнисе көтә. Әтисе 1937 ел сәяси репрессия корбаны. Әмма бүген дә солдатның туган ягы бар. Вообще не ожидал этой эмоции, я не знаю. Через такое время и все вот это меня будоражит, и все до сих пор. Все как это коснулось истории меня лично Великой Отечественной войны. Солдатның шәхси әйберләре хәзер Үрги Шибенле авылы мәктәп музеенда сакланачак. Медальон, кашык, шулай ук десантчы билгесе дә бар. Табылган флягасы калын пиаладан эшләнгән, чөнки алюминий ул вакытта очкычлар төзү өчен генә кулланганнар. Нишләп бу язу икәү? Бер генә язу булса, ул табылган кеше булыр иде. Моның ике язу да үзендә булгачтан, ул бу пропавшим без вести дип считаться ителде хәзерге көнгә кадәрле. Музейга дивизия сугышчыларының фотосурәтләрен дә тапшырдылар. Аларның берсендә Әбдри үзе. Аны дала утлары авылында яшәүче Насибә Кәримова белә. Солдатны фронтка затканда 11 яшь була. Бүген аңа 90 яшь. Бүген безнең музей экспонатлар белән бойтылды. Шот безнең батырыбыз үз җиренә кайтып төште. Солдат турында әле күбрәк белергә кирәк. Бу хакта өлкәнең барлык архивлары хәбәрдар.
Эшне Волгоград шәһәрендә дә дәвам итәчәкләр. Әбдри медале белән янәшә тагын 2 кешенеке табылган. Бәлки алар да шулай ук оренбурлылардыр. Эзләнүләр дәвам итә. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Узган гасырның 90-нчы елларында республикабызда гына түгел, Татарстаннан читтә дә дистәләгән исемдә татар телендә газета, журналлар нәшер ителә, радио, телевидениедә тапшырулар чыга башлады. Көндәлек басмалардан беренчеләрдән булып Чуашстанда Вакыт, Түбән Новгородта Туган як, Ульяновскида Өмет, Төмәндә һәм Удмуртиядә Яңарыш, Самарда бердәмлек газетлар дөнья күрде. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин Түбән Новгород өлкәсендә булып, биредә 1990 елдан бирле чыгып килүче Туган як газетасының тарихы һәм аның бүгенге эшчәнлеге белән танышып кайтты. Атнаның бу эштән тәмамладык. Әйдәгез хәзер киләсе номерга киләсе санның якынча планын төзик. Кемдә нинди материаллар бар? Киләсе атнада нинди даталар булачак? Һәр редакциядагы сыман Туган якта да һәр дүшәмбе көне әнә шулай узган атнага нәтиҗәләр ясау, алдагысына план төзү эше белән башланып китә. Бүгенге баш мөхәррир Олег Әндәрҗанов үзе дә моннан 30 ел элек биредә хезмәт эшчәнлеген фотохәбәрче буларак башлап җибәрә. Шуңа күрә газетаның беренче көннәрен ул әле дә хәтерендә саклый. Безгә иң беренче чиратта ярдәмгә килде. Мондагы Сиргач район газетасы, алар үзләренә бүлмә бирделәр. Без анда как редакция кебек оештык, 8-дә эшкә тотындык. Иң беренчесе, иң мөһим безнең проблема иде, татар телендә сөйли белгән, укый белгән кешеләр җыярга. Редакциягә Рифат абыйның белән авыллар буенча йөреп, мәктәпләр белән сөйләшеп, шундый кешеләр туплап, редакция әкәптән җыела башладык алык. Беренче номерыбыз чыкты 2000 тираж белән. Без аны авылларга тараттык. Шулай итеп, салмак кына безнең төбәктә татарларны таныштыра башладык Туган як газетасы белән. Татар газетасы акрын, стабиль рәвештә үзенең укучыларын таба барды. 2-3-4 ел içində аның тиражы 5000-гә якын, 4800 булды. Туган якны иң авыр елларда катлаулы чорда оештырып, коллективны туплаучы аның беренче мөхәррире Арифат ага Абдуллин булса, соңрак аның эшен Рәүф абый Абдуллин дәвам итә. 10 ел içində зур эшләр башкарды Туган як газетасы өчен. Иң мөһим аның эшен дип әйтерлек ул бу газетаны кертте өлкә хөкүмәте карамагына. Бүгенге көнгә кадәр без өлкә хөкүмәте органы булып торабыз. Аларга бик зур рәхмәт. Ул безнең бер терәгебез, икенче терәгебез безнең укучыларыбыз, һәм өченче терәгебез ул безнең Татарстан. Әмма ничә кеше эшли бүген син? Бүген бездә 10 кеше эшли. Алар барсы да Өлкә бюджетыннан финансланам. Өлкә бюджетыннан финансланалар. Хезмәт хакы өлкә бюджетыннан. Газетаның иҗтимагый оешмалар белән эшләү һәм мәдәният, сәнгать бүлеге мөдире Найля Җиһаншина да редакция тарихында аерым бер урын алып тора. Гомеренең 18 елын Туган як белән бәйләгән. Беренче эшкә килгән көннәр күңелле иде. Безнең анда Рауф Абдулович әлдә редактор иде. Аның бер әйткән киңәшенмедер, нәрсәмедер, әле дә булса истә, ул безне шулай өйрәтте. Чын журналист булырга. Ишектән җибәрмәсәләр, тәрәзәдән керегез, тәрәзәдән җибәрмәсәләр, мөрзәдән керегез дия иде. Но информация алыгыз. Аның шул киңәшен истә тотып, әлегә хәтле хезмәт итәбез. Түбән Новгород өлкәсендә бүген 44 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Төбәктә 34 татар авылы бар. Моннан 20-25 ел элек колхоз-совхозлар таралганнан соң авылларда алар урынына өлгүр һәм уңган егетләр крестьян-фермер хуҗалыклары оештырып җибәрәләр. Аларның эшчәнлеге дә газетаның һәр санында урын ала. Авыл тормышына, крестьян-фермер хуҗалыгы эшенә тирәнтен игътибар бирү өчен редакциядә махсус бүлек тә булдырганнар. Иң мөһим проблемаларның берсе, ул, наверное, основной проблема, иң мөһим проблема кадрлар җитми кадрлар. Чөнки авылыбыз бит картая, яшьләр китәләр, шәһәрләргә китә. Безнең төбәктә бит алар китәләр Мәскәүгә. Мәскәүгә карт кадрлар пенсиядалар, инде заманча техниканы да үзләштерүчеләр бик әз. Ну, шуңа да актив эшләр фермерларыбыз Пилне районы татар авылларында фермерларыбызның уңышлары вообще отдельный үрнәккә лаек дип әйтергә могу. Сер түгел, хәзер газетларның тиражын саклау елдан-ел катлаулана бара. Аны үстерү түгел, хәтта бүгенге укучыны да җәлеп итү кыенлаша. Шунлыктан редакция газета таратуның башка асулларын да эзли. Эшмәкәрләргә, мәчетләргә чыгып тираж җыябыз, безнең хәтта Мәскәү җәмгыять мәчете алдыра безне, Мәскәүдәге тарихи мәчете алдыра, Мәскәүдә кафелар, татар кафелары алдыра безне. Без аларны шулай
Иң мөһиме андагы кафеларның хуҗалары, мәчеттә мөфтиләр, алар безнең якынларында көйә эшлиләр. Шулар белән уртак тел табып, алар безне бер газет түгел, дистәләп алалар. Biz аларга сайын җибәреп барабыз. Тәҗрибәле журналист, оста оештыручы мөхәррир Алик Әндәрҗанов һәрчак иҗади изләнүдә. Ул бүгенге заман укучысы зәвыгына туры килерлек язмалар бастыру белән бергә газетага яшьлек һәм шәкерт дигән кушымталар да чыгара башлаган. Аларны берничә елдан бирле Румия Хәмзин алып бара. Бүгенге иң зур проблемалар инде авылларда эш юклык, яшьләрне борчый, аларның авылларыбызны ташлап шәһәргә китүләре борчый. Тагын бер борчыган проблемабыз кызганычка каршы ул кечкенә балаларның да рус телендә сөйләшүләре, монысы инде миңа калса гаиләдән үк килә, чөнки гаиләдә бүген балалар әти, әни урынына мама, папа дип дәшәләр. Шулай ук безнең мәктәпләрдә татар теле дәресләрен кыскарттылар. Аларны калдырдылар әни, әтиләрнең теләгенә. Яисә алар балалар татарча укытырга телиләрме икән, яисә юкмы. Кызганычка каршы шул сәбәпле күбесе татар авылларыбызда да бүген мәктәпләрдә татар теле дәресләре факультатив булып кына укытыла. Әлбәттә, киләчәктә мәктәпләрдә аеруча Татарстаннан читтәгеләрендә бүгенге вазгыять дәвам итсә, алдагы елларда газетларның тиражы азаеп кына калмыйчан, укучылар булмаганлыктан аларның ябылу куркынычы да юк түгел. Инде моңа мисаллар да бар. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Магнитогорскидан кул остасы уйлап табучы Минсагир Сафин. А я сделал резак, он перестал это капризничать. Резак я же немецкий переделал на свой. Чишмә районында Каз өмәсе. Урыф гадәтләрне үтәп, саклап, хәтта шушы җирлек үзенең Каз өмәсенең эмблемасында булдырган. Минсагир Ибрахим улы Сафин 40 елдан артык Магнитогорский металлургия комбинатында эшли. Ул гади генә эшче булмый. Рационализаторлык тәкъдимнәре җитештерүдә авария кимүне, җиһазларның ышанычлы эшләвен тәэмин итә. Чит илләрдән кайтарылган җиһазларны да үзгәртеп кыра ул. Зарарлы цехта тулы хезмәт стажы булуга карамастан, предприятие җитәкчелеге үтенече буенча тагын 7 ел хезмәт итә. Уйлап табучы кул остасы милләттәшебез белән Гөлдар Хафизова очрашып кайтты. Да, сколько лет я хожу по этой дороге. Много лет. Время быстро идет. Незаметно, как пролетело. Ну вот она школа. Бывший номер 35. 8-летка. Бу бина 1931 елда татар балалары өчен мәктәп буларак төзелгән. Минсагир Сафин биредә 4 ел белем алган. 60 елларда дарухана идарәсе итеп үзгәртелгән. Чиләбе өлкәсе милке булган буш бинаны Минсагир абый каравылый. Ул аңа мәктәп елларында искә төшерә. Хороший был преподавательский состав. Учили жить как бы честно. Минсагир Сафин Магнитогорска махсус күченүчләр бистәсе Урта Уралда туган. Ата-бабаларының нигезе Татарстанның Әлки районы Иске Балык күл авылы. Әтисе Ибрахим Сафин 19 яшендә Кызыл армия сафларына алына. Гражданнар һәм фин сугышларында катнаша. Бөек Ватан сугышы башлану белән беренче көннәрдән үк фронтка китә. В 1942 году в плен попал. И вот там из плена их сюда направили на калибровку работать. Ну и вот мать с 5 детьми сюда приехала. Он же говорит, не виноват, что эти командиры бездарные оказались. Вот отец говорит, 10 патронов дает и бежишь. Отец автоматы их косит. Пока добежали, половины нет. А им выдавали наркомовские, чтобы смелее быть. Вот половину побывали, им уже по 200 грамм наливают. Опять в атаку. 8 еллык мәктәпне тәмамлаганнан соң Минсагир һөнәри техник училищега кереп автослесарьга укырга карар кыла. Директор такой интеллигентный, серьезный мужчина. Читает мою характеристику. Директор говорит, мы таких не берем. А там написано, на демонстрацию не ходят. Пошел в другое училище. А там специальность слесаря, но по ремонту металлургического оборудования. Тоже отдаю. Говорит, ну ладно, прошу, недобор до первого замечания. Һәм ул үзен күрсәтә.
Ата-аналар җыелышында аны еш мактайлар. Әниенең шатлыгы аны тагын да дәртләндерә. Уйлап табу сәләтен металлургия комбинатында тәҗрибә узганда цех мастерларына да күрсәтә. Приходит мастер: "Что сидим?" Я говорю: "А я сделал". "Как ты сделал? Где-то ты нашел, наверное". Я говорю: "Нет". Я ему говорю: "Так-то так". Он говорит: "Пошли со мной". Заводит меня в техотдел, дает бумагу: "Пиши раз предложение". И мне в то время 10 рублей выписали. Бу аның новаторлык эше өчен беренче бүләге. Ул вакытта аңа 16 яшь була. Минсагыр армияда ишек буе гаскәрләрендә хезмәт иткән вакытта да сынатмады. Сержант исемендә Урта Азия хәрби округы радиоүзәге начальнигы, курсантлар өчен инструктор була. Армиядан соң ул кичкә урта мәктәпне уңышлы тамамлап, Магнитогорск тау институтына энергетика факультетына керә. Тик аңа анда укырга язмаган. Металлургия комбинатының металл эшкәртү цехында 18 ел эшләп, өлкән мастер вазифасына җиткәч, 1989 елда файдалануга тапшырылган кислород конвертер цехына күчә. Биредә аны гали эшче итеп кабул итәләр. Тиздән ул үзен яңа цехта да күрсәтте. Там были напуски эти одесситы со своими резаками. Вот как одесситы уедут, ничего не работает. Проблема, значит, поднимает. Никто не знает вот это устройство. Там же это электромагнитные клапана. Чтобы газ подать, кислород подать там. Вопрос там на большом уровне подняли. Меня вызывают замначальника по энергослужбе Анциферов. "А ты что, говорит, это, в резаках разбираешься?" Я говорю: "Да немножко разбираюсь". "Ну вот и давай командуй там". А я сделал резак, он перестал это капризничать. Стали там и пульты работать. Бер вакыт цех җитәкчесе Минсагыр Сафинның үзенә чакырта. Вот он говорит: "Сафин, сделаешь 4-ю МНЛЗ, получишь машину". Ну, естественно, я сделал. Куда деваться? Волгу дали. Бу 1995 елда була. Корышны үзлексез бүлү җайланмасының 4-нче, 5-нче, 6-нчы агрегатларын үзгәртеп ясауны да аңа йөклиләр. 2000 елларда цехны заманча җиһазлар белән яңарту башланды. Там они все такое это современное. Их всего 4 в мире. В мире их 4 штуки. У японцев есть, у немцев и у американцев. Ну вот и у нас. Резак я же немецкий переделал на свой. Предприятиедә 40 ел эшләү дәверендә Минсагыр Ибраһим улының 200-дән артык рационализаторлык тәкъдимнәре кертелгән. Корыш плитәләр ясау өчен ул уйлап тапкан файдалы модельгә 43 патент рәсмиләштерелгән. Аның эшләнмәләре 2005 елда Мәскәүдә узган халыкара күргәзмәдә көмеш медаль яулаган. 62 яшендә пенсияга чыккач, үзенә остахана, мунча, гараж төзи, хәтта бильярд уйнары өчен бүлмә кора. Җәен бигрәк тә кичен бакчадан соң хатыны алсу белән бильярд уйнарга яраталар икән. Аларның мәнфәгатьләре уртак. Бергә ял итәләр, бергәләп өйдә уңайлылык тудыралар һәм иң мөһиме, аларда рухи тынычлык. Бигрәк тә Минсагыр Сафин өчен. Чөнки ул балачакның максатына иреште. Хакимият тарафыннан акланмаган әтинең исемен намуслы хезмәтем белән испатладым ди ул. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Башкортстанда каз өмәләре дәвам итә. Чиратта Шишмә районы Ярмәй авылы. Татарлар күпләп яшәгән бу авылда каз асрау яраткан шөгыльләрнең берсе. Ата-бабаларыбыздан калган бәйрәм кыш салкынында авыл урамнарына ям кертте. Радик һәм Зилә Карашуриннар гаиләсе йортында оештырылган милли чарада өлкән буын вәкилләре белән бергә нәниләр дә катнашты. Каз йылку, эшкәртү һәм пешерү нечкәлекләрен үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова күреп кайтты. Шишмә районы Ярмәй авылы халкы элек-электән үзенең тырышлыгы белән дан тота. Карачуриннар гаиләсе моңа дәлил. Уңган милләттәшләребез туган җиренә тугры кала. Узак еллар кышкырт, мал-туар асрап дөнья көтә. Бүгенге көндә дә фермер булып эшлибез. Җирләр иген үстерәбез. Без инде шәкәрдә поселокта торып карадык. Авылда үскәч, авыл ягын тартты инде безне. Хәзер казларны бик җайлы йолкыйбыз. Суга манабыз, башта бит инде утюклап,
та юл кылган чоклар булды. Хәзер тиз генә суга манып алабыз. Элек инде ике козга бер кыз чакыралар, кызмы, хатын кайме инде шушылай иттереп иң уңганнарын гына, менә шушылай нитәләр, монмышы гына, ул бик авыр эштән саналадыр, бик уңган кешеләрнең генә кулыннан килә торган эш дип нитәләр инде. Koygan bu katlı kilip yığılanlar mında. Elle kozu mesele şikken indi. Yok bu bir zor Кунакчыл Карачуриннар йортында үткәрелгән милли бәйрәм Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы игълан иткән Коз өмәсе проекты кысаларында узды. Һәр кеше үзенчә тырышып, бик матур итеп, горыф-гадәтләрне үтәп, саклап, хәтта шушы җирлек үзенең Коз өмәсенең эмблемасында булдырган. Мен килдем дә карап, шаккатып торам шуңа да. Безнең халык шул хәтле ничектер уңган, булган инде менә мәхәббәт шундый зур йортта утырабыз, үзләренең комбайны, үзләренең машинасы, үзләренең җирләре бар. Кеше бит тик тормый. Татар халкының горыф-гадәтләре буенча Коз өмәсенең иң тәмле мизгеле әлбәттә Коз бәлеше. Элек аны махсус кешеләр пешергән. Бүгенге бәйрәмдә Коз бәлешен Люция ханым Кираева пешерәчәк. Люция ханым, сезнең бәлешегезнең серләре нидә? Бәлеш пешерер өчен башта камыр әзерлибез. Эретелгән сыер мае, эретелгән коз мае, әз генә сөт, су, тоз салабыз, әз генә шүпрә салабыз. Менә камырны бастык. Хәзер камырны бер 10-15 минутка алып куябыз, камыр үзләнсен өчен, хәл җыйсын өчен. Камыр хәл җыйган арада без эшлекне әзерлибез. Элек-электән козның тепәенә ишәген ураганнар. Менә без аны хәзер менә шулай турадык, вак кына иттереп. Бәрәңге, суган, суганы күбрәк булса, бәлеш тәмле дә була. Шулпалы була. Камыр әзер, хәзер камырны матурлап табага җәябез. Бәлешнең өсте әзер, хәзер бәлешне матур иттереп куаклыйбыз. Шиметеп кенә менә шулай бөкләп куябыз шитен. Корыкка куябыз шулай. Без кендәге дибез инде аны. Кендәге кирәк бер 20-30 минут кала шул пасалып җибәрергә. Бәлеш мишкә керергә әзер. Ашларыгыз тәмле булсын. Бәлеш пешеп чыкканчы уңган татар хатын-кызлары Коз тазарту эшләрен тәмамлый. Коз өмәсе бәйрәмендә беркем дә кул кушырып утырмый. Хәтта нәниләр дә эш белән мәшгуль. Аларга коз канатын суйыру мастер-классы үткәрелде. Хәзер мин сезгә коз канатыннан ничек мой канаты ясауны ясап күрсәтәм. Иң беренче безгә мой канаты ясау өчен кирәк була башы, канатлар һәм төсле җепләр. Җиңел генә күренсә дә бик катлаулы балалар, бик игътибарлылыкны таләп итә. Ата-бабаларыбыздан калган Коз өмәсе бәйрәме сый-нигъмәт тулы өстәл һәм җыр-моң белән тәмамланды. Башкортстанның Чишмә районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кайда гына гомер итсәк тә, татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз. Шунда уйга калдым. Нишләп бу безнең татарга җәелдерелми бу тема? Һәм шигърияткә дә, гомумән прозага да бездә игътибар әзлеге миңа шулай тыелды инде шул әлеге моментка. Һәм мин ул фикерне бик озак үземдә йөрттем, үземдә генә йөртмәдем, мен тәкъдим дә иттем. Әйдәгез әле шушындый бер ашып җибәрик әле, булдырыйк әле дигән фикер белән күп йөрдек инде без. Хәтта ки без язучыларның төрле чырларга бүлеп, сугыш, бик ватан чырында язган шагыйрьләр турында, язучылар турында бер
буын булдырырга, аннан соң сугыш арты елларыннан соң безнең бит инде анда идеология булгач, берсе җиңү шүкегән өчен булса, икенчесе илне торгызган өчен ода укылган бит инде шулай бит. Һәм инде соңгы социализм вакытлары без бит анда тискәре генә карарга тиеш түгел, ул вакытта бит кешеләр яшәгән, алар бит нәрсә турындадыр хыялланганнар, эшләгәннәр.